Эфирден қалқылар вақты, студияда Алсу Нұриева, исәнмісіз? Бүгінгі шарылышының түп темалары. Бір туңдыра, бір жылыта. Бұзлауықта иғылып имгенуден нешік сақланырға білгіштер кеңеші. Бұзлау вағытында міне юри баштаған бала кебегенде әкереңіне баса беребіз. Нелер ойламай тұрғаннардыр енді. Дворниклар постоянно әлегерек шестарталары. Мен амдағы юллар гел шестартылып тұрадыр қазір олай түгір. Дини мәғрифет үзегінде мөһим шара. Әлмәттә бірінші республика күлем ислам китабы фестивалі өтті. Біздің бірінші елларда шыққан қызметтер саны 20-20 кітап болса, қазір енді 96-100-ге жетті. Біздің қызметтер саны ел сайын шығып келе тұрған. Кулинария шедеврлары бәйгісі. Бүгілмеде прәннік йортлары ясау бойынша ең яқшы ұсталарны белгіләділер. Былтыр годы йорт ясаган идем. Быел инде декорацияларны трафарет белән бизәдем, тәрәзәләргә пыялалар куйдым. Кыздырылган шикәрдән камыр ясыйм. Бу төп ингредиент. Ул камырдан пряникләр дә ясап була. Бүгін ертеңгі 9 сағат 30 минутта пилотсыз ұшу аппаратлары қолабызға хыжум етті. Үш аппаратның бірсін радиоэлектрон күреш шаралары білән утырталдылар. Бүгін оны оператив текшеру түркімі үйренешек. Ол пилотсыз ұшқыш тибін һәм шартлатқыш жайланма массасын белгілейшек. Ең башта пилотсыз ұшқышлар білән көп санлы кадрлар социаль шелтерлерде барлыққа келді. Шол арада қолабызда урны білән сиренлар ишетіле башлады. Район администрациясы рәсми аккаунтлары оша терроршылықтан саклану шаралары уздыру турында кисетті. Нәтижеде 2 пилотсыз ұшқышта һавада ук юк ителде. Бәхеткә халык арасында зыян күрүше юк, сәнәгать объектлары да зарарланмаган. Қолабыз һәм районыбызның кайбер мәктәпләрдә эвакуация үткәрелде. Аларда куркынычсызлык максатыннан балаларны һәм укытучыларны подвалларга озатканнар. Көндезгі сәгать 1-дә Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы республика буенча һөҗүм куркынычлыгы юклыгы хакында хәбәр итте. Пилотсыз һава суднылары һөҗүме куркынычлы булган очракта мөмкин булганча подвалларга төшәргә, тәрәзәләргә якын килмәскә киңәш ителә. Яшеренү урыннары адресларын экраннарда күрәсез. Мәгълүматны шулай ук безнең Telegram-каналда һәм ВКонтакте шелтәрендәге рәсми аккаунтларда таба аласыз. Ашыгыч хезмәтләргә шалтырату өчен телефон 112. Һава шартларының кинәт үзгәреп торуы юлларда бозлауыкка китерде. Әле автомобиль юллары интенсив хәрәкәт һәм реагентлар сиптерү нәтиҗәсендә ачык булса, җәяүлеләр юллары, ишек аллары һәм авылларда хәл катлаулырак. Белгечләр йыгылудан һәм җәрәхәтнең авыр нәтиҗәләреннән сакланырга ярдәм итүче кайбер киңәшләр белән уртаклашты. Бу хакта алдагы минутларда. Өлкәннәр элек термометрда тере көмеш туңган, ә кышлар салкынга чыдый алмыйча егылып төшә торган булган дип сөйли. Ләкин хәзер буларны ишетү әкияттәге кебек инде. Чөнки соңгы елларда гыйнвар аенда да яңгыр явып киткәне булды. Кыш көне бер туңдырып, бер җылытуы хәзер беребезне дә шаккаттырмый. Тик шул сәбәпле барлыкка килгән бозлавык һәрберебез өчен имгәнү куркынычлы тудыра. Бұзлау вағытында мене юри баштаған бала кебегенде әкереңіне баса беребіз. Нелер ойламай тұрғаннардыр енді. Дворниклар постоянно әлегерек шестарталары. Мен амдағы юллар гел шестартылып тұрадыр қазір олай түгір. Бик әкрен генә йөрибез, куркыныч, җыгылсаң бит яшьләргә дә, картларга да куркыныч. Уйлап барам әле, нигә теге тузлы су нәрсә шуны сипмиләр икән дип үземчә менә уйлап баруым. Бик куркыныч инде бозлавык, җыгылсаң бит Аллаһ Тәгалә сакласын. Бозлавык шул, осторожно йөрергә кирәк. Бозу юлда айруча сак һәм игътибарлы булырга кирәк ди табиблар. Травматологларда бу көннәрдә айруча пациентлар күп. Соңгы 3 көндә көненә ким дигәндә 20 мөрәҗәгать итү ди белгечләр. Шулай ук юлда бозлавык булганда дөрес хәрәкәт итүнең киңәшләре белән дә уртаклашалар. Йөргәндә аяклар бераз иркен, тезләр бөгелгән, ә гәүдә бераз алга авышкан булырга тиеш. Бозлавык вакытында кулларыгызны кесәгездә тоту куркыныч. Чөнки егыла калсагыз, кулларыгызны чыгарып берәр нәрсәгә тотыныр өчен вакытыгыз аз булачак. Боз өстендә йөргәндә бөтен аяк астына басыгыз. Әгәр дә
сез тайпылсагыз, егылу бийиклеген киметүү үчүн утырырга тырышыгыз. Если падать, то лучше на бок. Билек, иң баш сөяге тирсәк буыннары җәрәхәтләре еш очрый. Әгәр егыласыз икән, кулларга түгел, әтәнең кырые белән егылырга тырышыгыз. Җилкәнең мускуллары кулларныкына карый ныграк. Шуңа нәтиҗәсе нык булмаячак. Кулларга беләзеккә таянганда операциягә китерүче имгәнүләр дә булырга мөмкин. Более сильный, чем рука. А если на руку падать, то сложный перелом, бывает даже перелом со смещением, и конечный итог это уже операция. Тайып елган кеше гадәттә тиз генә сикереп торырга тырыша, ләкин ашыгырга кирәкми. Башта кул-аякларны селкетеп карарга кирәк. Берәр җирдә авырту сизелсә, аның нәрсәгә бәйле икәнен ачыкларга тырышыгыз. Гадәттә авырту бәрелү, сеңерләр тартылу яки сөяк сынуга бәйле. Егылгач баш әйләнсә, кыстырса, эч авыртуы көчәйсә, табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Алдағы көннәрдә республика территориясендә болытлы булачак дип хәбәр итә Татарстан Республикасы гидрометеорология һәм әйләнә тирә мөхитне күзәтү идарәсенең матбугат хезмәте. Уртача кар яву фаразлана. Урыны белән төнлә һәм иртән буран булырга мөмкин. Юлларда янә бозлавык һәм кар боткасы барлыкка киләчәк дип искәртә синоптиклар. Шуңа күрә сак булыгыз, үзегезне саклагыз. Иртәгә 15 гыйнвардан Әлмәт районында яшәү урыны буенча гражданнар җыеннары һәм хезмәт коллективлары җыелышлары башлана. Бу чаралар 2024 елга йомгак ясауга һәм агымдагы елга планнар турында фикер алышуга багышланачак. Очрашуларда узган елның төп казанышлары искә алыначак һәм яңа елда авыл җирлекләрен үстерүнең өстенлекле юнәлешләре билгеләнәчәк. Очрашулар графигы турында тулырак үзегез яшәгән торак пунктның авыл советында белергә була. Узган елларда Әлмәт шәһәренең дини мәгърифәт үзәгендә беренче республика күләм ислам китабы фестивале үтте. Әлеге чарада безнең иҗат төркемебездә булып кайтты. Сүз Энҗе Хәсән Шинага. Әлмәт шәһәрендә үткәрелгән әлеге беренче фестиваль алимнәрне, нәшрият вәкилләрен, укучыларны һәм әдәбиятчыларны берләштереп, күп гасырлык ислам фикере традицияләре белән таныштырды. Беренче республика күләм ислам китабы фестивале Әлмәт мөхтәсибәте һәм Ансар Хәрия фонды тарафыннан Татарстан Республикасы мөселманнарының дини нәзарәте һәм язучылар берлеге белән берлектә оештырылды. Чара Коръән аятлары белән башланып китте. Нур мөселман мәктәбе укучылары кунаклар алдында Пәйгамбәрбез Мөхәммәднең гыйлем алу әһәмияте турында хадисләрен җиткерделәр. Фестиваль кунакларын Әлмәт районы хакимияте Татнефть компаниясе, Татарстан Республикасы мөселманнарының дини нәзарәте, язучылар берлеге һәм Әлмәт мөхтәсибәте вәкилләре сәламләде. Әлеге чара кысаларында ислам китабы дөньясындагы үсеш, үзгәрешкә күзәтү ясаучы галимнәр, тарихчылар чыгыш ясады. Танылган нәшрият вәкилләре үзләренең басмаларын тәкъдим иттеләр. Презентациялар интерактив форматта үтте. Бу барлык кызыксынучыларга әдәбият дөньясына якынайырга, шулай ук авторларга һәм нәширләргә сораулар бирергә мөмкинлек бирде. Bizim nəşriyyatı işin dik mühüm şərəf. Çünki biz yeni yıldan artıq 2012 yıl itib çəkişənligimizə həm bizning tirajlarımız yıl sayın artıb bara. Bizning birinci yıllarda çıxan xidmətlər sanı 20-25 kitab bulsa, hazır indi 96-100-ə jetdi. Bizim xidmətlər sanı yıl sayın çıxıb gələ turğan həm ümumi tiraj bizning indi 200-dən artdı yıllık tiraj. Barlığı 10 yıl içində biz milyon yarım xidmət bastırdıq. Хәзерге вакытта инде кашан иде безне телефон, интернет баскан, менә шушы китаплар белән танышу, яңадан яңа форматларын табу, яңа аудиторияларны эзләп табу, китапка мәхәббәт үстерү дигән омтылышлар бик тә хуп, бик яхшы. Һәм мин шуның өчен дә монда тартылдым, чөнки үземә дә инде китап җиңә кагылган дип әйтеп була. Һәм бик тә шулай бирелеп, менә шушы конференциядә, шушы беренче форумда катнашам. Чарада Ярдәм Хәрия фонды нәшрияты тарафынан Луи Брайль системасы буенча бастырылган дини китаплар тәкъдир ителде. Безнең нәшриятыбыз шуның белән дә бик зур хезмәт, ярдәм күрсәтәдер дип әйтсәм ялгышмам. Чөнки бездә Коръән оригиналы бастырыла Брайль системасы буенча һәм инде тәфсире Калам Шәриф. Һәм шушы материалларга нигезләнеп, башка мөмкинлекләргә нигезләнеп,
инде гыйлем ала, үзен таба ала. Шуңа күрә мөмкин булганча күбрәк кешегә ярдәм итәргә һәм күбрәк кешене тернәкләндерергә тырышабыз. Фестивальгә Ярдәм Хәрия фонды тарафыннан алып килгән китаплар Әлмәт районының Сукырлар җәмгыятенә бүләк ителде. Әдәбият сөючеләр өчен китаплар ярминкәсендә бик күп сайлау мөмкинлеге булдырылды. Монда алар сирәк басмалардан һәм классик әсәрләрдән алып, заманча шедеврларга кадәр таныша алдылар. Әлеге чара турында тулырак сез 24 гыйнвар 19 сәгать 40 минутта чыгачак Ислам нуры тапшыруыннан карый аласыз. Энҗи Хасаншина, Рамил Базырдинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иске яңа ел алдыннан Бөгелмәдә прәннек йортлары ясау буенча иң яхшы осталарны билгеләп үттеләр. Ярослав Гашек музеенда оештырылган бәйгедә 11 тәмле һәм татлы теремнәр тәкъдим ителде. Бөгелмәлеләр үзләренә ошаган йорт өчен бер ай дәвамында тавыш биргән. Кулинария шедеврлары конкурсында кем җиңгәнен безнең төшерү төркеме белә. Кыш бабайлар, буланнар, куяннар, чаналар һәм башка бәйрәм экспозицияләр белән бизәлгән камыр йортлар. Алар барлыгы 11. Ярослав Гашек музеенда прәннек йорт бәйгесенә нәтиҗә ясыйлар. Конкурс 3 номинациядә узган. Прәннек йорт пешерүчеләрне профессионал, хәвәскәр һәм яңа килүчеләргә бүлгәннәр. Без әлеге бәйгене 7нче тапкыр уздырабыз. Ул шулай дип атала да 2024 елның 7нче шәһәр кулинария бәйгесе. Һәр пешерелгән йорт уникаль. Һәр йорт турында озак сөйләп була. Тарихлары да бар. Балаларның кайсы бирләре әнисе эштән кайтканда көтеп тормаганнар, йортларны буяп та куйганнар, искиткеч итеп бизәгәннәр. Бөгелмәдә прәннек йортлар конкурсы зур популярлык казана. Анда хәвәскәрләрдән тыш профессионаллар да катнаша. Алар кышкы тылсымның матурлыгын үз куллары белән ясый. Гыйльфановлар гаиләсенең иҗаты 2нче номер астында. Алар бу конкурста беренче тапкыр катнаша. Татлы йортны ясау һәм пешерү безне берләштерде дип сөйлиләр. Мин йортны ничек бизәргә икәнен әйттем. Кая нәрсәне куярга күрсәтеп тордым. Ә мин диварлар һәм түбәләр ясадым. Балалар мине бик теләп хупладылар. Безнең өчен зур бәйрәм булды ул йортларны ясау. Имбир кушып камыр бастык һәм безне бәяләрләр дип көтәбез инде. Яңа ел сюрпризы итеп. Прәнник йортны пешергәндә бары ашый торган ингредиентлар кулланыла. Бу конкурсның төп шарты. Шуңа күрә бәйгедә катнашучылар тәрәзәләр урынына мармелад, стеналар урынына махсус пешерелгән камыр куллана. Лариса Баксакова конкурста 2нче тапкыр катнаша. Узган ел 3нче урынга лаек булган. Былтыр гади йорт ясаган идем. Быел инде декорацияларны трафарет белән бизәдем, тәрәзәләргә пыялалар куйдым. Кыздырылган шикәрдән камыр ясыйм. Бу төп ингредиент. Ул камырдан прәникләр дә ясап була. Күптән кулланам аны. Музейга куелган балалар һәм өлкәннәрнең уртак иҗат җимешләре булган шедеврлар яңа ел бәйрәменең күңелле һәм дулкынландыргыч бер мизгеле булып истә калачак. Төрле номинацияларда беренче урыннарны Василиса Объедкова, Артем Жилин, Константин Бертиев, Петр Сафонов, Лариса Баксакова һәм Миләшкәй балалар бакчасының әзерлек төркемендә тәрбияләнүчеләр алды. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайлылар исә искечә иске яңа елны каршы алган. Күршеләребездә бәйрәм чаралары һәр елдагыча оешкан төстә узган. Чараны Илмира Шәрифуллина күреп кайтты. Бүген дүшәмбе эш көне булуына карамастан шәһәрнең Татарстан мәйданына халык шактый җыелган. Димәк, искечә яңа елда күңелле булачак. Халык бәйрәм итәчәк. Шәһәр һәм район мәдәният йорты хезмәткәрләре тарафыннан бәйрәм кунакларына күңелле концерт программасы тәкъдим ителде. Иң яратып кабул ителгәне әлбәттә Кыш бабай белән Кар кызы булды. Инде моннан соң да шулай тату, дус булып яшәргә язсын. Ә инде сезнең белән бу ел буена минем Елан белән менә килдек. Ул сезнең белән булыр. Үзенең зирәк, акыллы киңәшләрен бирер. Яңа ел, киләчәккә яңа өметләр, яңа максатлар билгеләү бәйрәме. Искечә яңа елны каршы алу чарасына олысы да, кечесе дә килгән. Шуны рәхәт бәйрәмчә, күңелләр күтәрелә, бик шат. Маны бәйрәмнәр булганга рәхмәт бик зур. Бөтен Ознакай халкын яңа ел белән котлыйм. Исән-сау булсыннар, исән-сау яшәсеннәр. Мәйданның төрле почмакларында балалар өчен кызыклы уеннар, күңел ачу чаралары оештырылды. Без
мәдәни үзәк иҗади төркеме балаларга уйнатырга дип программа алып чыктык. Кич бик күңелле үтә, һава торышы искиткәч, бик зур рәхмәт. Мы танцевали и нам давали конфеты. Это очень хорошо. Мне очень нравился этот праздник. Поздравляю всех с Новым годом! Мәйданга жиналган ознакайлылар чыршы янында әйлән-бәйлән уйнап, биеп күңел ачтылар. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалык, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.